достар, туганнар, менә җырчы Җәкәй җырты Түбән Камага да килеп җитте. Без сезнең барыгызны да инде җырчы Җәкәй җыртында күп тапкырлар кабул иттек. Монда инде бездә булмаган кеше юктыр дип уйлыйм. Бүген Түбән Камада бик күп фольклор коллективлар. Ничәләр, 13ме? 12. Менә безнең мондый районнар, иң зур фольклор коллективлар җыелган район Нижнекамский, Түбән Кама районы булу безнең. Кайсы гына төбәкне карама, аларның үзләренең костюмнары бар. Шуңа күрә без төрле һәм шушы төрлелек безне баета һәм тагын да матурландыра. На самом деле это очень смешанный регион. И очень древние вещи я обнаруживаю именно в фольклоре Кашин. Я там вижу следы древних венгров. Я могу докопаться до очень древних следов болгар, хотя со мной будут спорить, наверное, ученые.